Достар, тәмле крәштің чираттагы чыгарылышында искиткеч тәмле рецептлар булачак. Минем сул ягымда булачак яраткан җырчыгыз Зреля триосы солисткасы Лейсан Махмутова һәм уң ягымда артист пародист юморист Алсу Фарахшина. Я Лейсан. Шимбә көндез 11-дә. ТМ-ТВ каналында тәмле көрәшне карагыз. Тәмле булачак. Һәрбер хуҗабикәнең үз сире, үз линиясе. Гармонияда бул. Яктылыкка омтыл, палитра белән уйна. Яңалык эзлә, үз линияңне сайла. Традицияләрне сакла. Кукмара, ышанычлы, сыйфатлы, якты, төрле төсле. Вакыт белән сыналган савыт-саба.